yaşaganda bize beren götürttek singlim. Hazır indi boşturmasın deyip kabak östüremiz indi. Boşat boşturmasın deyip. Yine bu ikinci yıl indi. %23'lük olduk. Zor yaşın gayretlik. Uşilerge de bir de min şuna küşten açıp hayır etip. Kızın kızım bir de alar şol başta azira götürttüler da indi. Şundan ırlığını aldık da şeştik. Başta tırıştım indi. Başta nikin bigi seyret. Su seyiptim başta. Andarı aymetlep gitti bardı. Mağılda üskeş. Uayıktı gölünetkeş. İyelendeginde üske. Мен тек тұрмайым енді сіңдім. Мен 78 яш тола, байыл 78 тола. Не біздің ол теге умарта деп айтайым, қырмысқа деп айтайым, енді бір тек тұрмай енді. Енді ішіне кіріне әз айтабыз дейсек деген бәрібір өзінеке суын септім әлі бүгін сепмей енді өзі де өсеп етейінді ол қабақ деп айтабыз енді. Жоқ, суын сепіп шөптерін ұтап, әне бик тұрыш енді біздің. Ілігіліктен бүтін ауыл халқы біле бик тұрыш енді біздің әне. Чиста, плотный, шундай хәтлек менә. Ondan indi biz әтиәнидән үрнәк алдык инде. Үзебездә гел эшләп үстек. Хәзердәген инде балаларга тик тормасын дип менә барыбер малны бетермибез. Үзебезнең ит үзебезнеке инде. Шуңа күрә гел эштә. Үзебездәген. Барны инде көз көне җыеп алабыз дагын малларга күбесенчә ашатабыз. Аны бит үзең шуны аша бетереп булмый. Күршеләргә бирәбез инде, туганнарга бирәбез. Теге елны менә 120 баш кабак алганык. Быелны инде алып барабыз, шайтырып көзгә аба. Быелда бик әйбәт күренә кабаклар, рәхмәт әнигә. Кабактан инде сәп пешерәбез инде. Ашка бик тәмле. Киптерәсең дәген, аннан соң аның как чипсы шикелле духовкада кыздырга була икреңне. Тортлар бик тәмле була. Аннары вареньесында ясыйбыз, апельсин кушып инде. Тагын кабактан бик тәмле итеп, менә кичкенә генә кабакны алам да мин, ишен тузлап, ишен алам башта кабакның тешләрен бөтенсенә, аны тузлыйм. И шуңа дүге, җимеш, кырт салып, шайтырып, бик тәмле итеп ризык барлыкка килә. Шуны яратып башлыйбыз, духовкага куясың, ул шундый тәмле изелеп пешә. Шуларны яратабыз инде пешереп ашарга. Кабак бөткәннәре без елга 2 мәртәбә шул үгез суябыз инде. Чолабыз шушы ите дә икенче тәмле була инде. Барлык әйберне үзләргә пешереп ашатырга тырышабыз. Моны инде кабакны ваклыйбыз, башта орлыгын алабыз, аннан ваклап бирәбез монда.